Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Мәскәү проспектының дәвамы крематорий төзелеше. Йоршалының генераль планы белән 200-дән артык кеше таныша алды. Ана капиталын нәрсәгә кулланырга була, кайсы милекне сатып алу яхшырак? Сорауларга җавапларны Чаллы халкы ипотека көнендә алачак. Һәр ишек алдында тере чыршы. Балалар һәм әти-әниләр 40-тан артык зәңгәр чыршы утырттылар. Мәскәү проспектының дәвамы крематорий төзелеше. Йоршалы ничек үзгәрәчәк? Бу хакта шәһәрдәшләргә халык тыңлаулары вакытында сөйләделәр. Автошәһәрнең генераль планы буенча 200-дән артык кеше таныша алды. Килешүләр арасында Чаллы ТВ телеканалының төшерү төркеме дә бар иде. Почему он вошел в план города, чтобы провели по внутриквартальному проезду Московский проспект? Где это видано? 4 полосы. Зәт бистәсенең 6-нчы комплексында яшәүче хатын кыз Мәскәү проспекты төзелеше аркасында борчыла. Ул автомобиль юлының үзе яшәгән йорт тәрәзәләре астыннан ук узуы өчен борчыла. А мы даже ягодку уже съесть не можем, потому что нас обложили со всех сторон. Здесь большегрузы, которые с ревом 6 часов выезжают из-под окон. Здесь все обложили вокруг. Ну еще добавим Московский проспект. Отчего бы нет? Даже проекта нету на дорогу, которая продолжение Московского мимо вашего поселка. Да вы что? Будет соответствующая экспертиза, которая будет рассматривать вопросы этих расстояний. Проектчы хәбәр иткәнчә, Мәскәү проспекты Рубаненко төзегән генпланда ук салынган. К сожалению, так получилось, что он дошел до Орловки и там остановился, и дальше продолжен не был. Конечно, сегодня этот вопрос решать надо, потому что только на Пчелнинский проспект или даже еще какой-то там Почулман, там, конечно, есть еще дополнительные движения, это проблемы не решает. Күпләрне борчыган тагын бер сорау крематорий төзелеше. Халык алдында тыңлаулар вакытында шулай ук аны булдыру каралган дип хәбәр иттеләр. Аның урыны зиратның яңа территориясендә булачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Сергей Вильданов, Ленар Султанов, яңалыклар. Сәүдә үзәгенә фатир артыннан ана капиталын ничек куллану отышлы, кайсы милекне сатып алу яхшырак? Әлеге һәм башка сорауларга җавапларны чаллылылар ипотека көнендә белә алачак. Аны традицион рәвештә Сәүдә сәнәгать палатасы берлеге үткәрәчәк. Тулырак Лилия Гатина материалында. Район администрацияләре хезмәткәрләре хәрби бурычларының һәр гаиләсендә булдылар, аларның теләкләрен һәм үтенечләрен тыңладылар. Әлбәттә, сорауларның күбесе кредит каникулларын рәсмиләштерүгә, ипотекага кагылышлы иде. Чаллыда яшәүчеләрнең күбесе нәкъ менә шуларны ничек эшләргә икәнлеген белми. Шуңа күрә ипотека көнендә банк белгечләре җаваплар һәм аңлатмалар бирергә әзер. Со сложившейся такой непростой ситуации мы думаем, что в этом году будет много вопросов, связанных именно с мобилизацией, связанных с кредитными каникулами. Естественно, на все эти вопросы мы дадим ответы. Каждый житель, я думаю, нашего города, придя на вот эту ярмарку, День ипотеки, получит ответы на свои вопросы в сложной жизненной ситуации. Моннан тыш белгечләр башка юнәлешләр буенча да бушлай консультацияләр уздырачак. В числе вопросов это ипотечные каникулы, это господдержка многодетных семей, быстрые кредиты от 4,8%, IT-ипотека, ставки на новостройки, сервисы для оформления сделок с недвижимостью, это электронная регистрация, это безопасные расчеты, правовая экспертиза. Ипотека көнендә бушлай консультация 27 октябрьдә шәһәр сәүдә үзәкләренең берсендә 14 сәгатьтән 19 сәгатькә кадәр узачак. Адресы Сөембикә проспекты 2-19. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Ул ашый һәм йөри дә алмаган, аңа хәтта басып тору да авыр булган. 5-нче шәһәр хастаханәсендә Сергей Маленковның эшеннән 10 литр сыйыклык алалар. Хирургия 2 этапта башкарыла, пациентта бавыр циррозы була. Ир табибларның барлык киңәшләрен үтәргә, дарулар кабул итүне калдырмаска, спиртлы эчемлекләрдән бөтенләй баш тартырга тиеш. Брюшной полости, большое количество свободной жидкости. Сергей Маленков 5-нче шәһәр хастаханәсенә бик авыр хәлдә килә. Пациент әйтүенчә, ул кай вакыт эштән соң спиртлы эчемлекләр кулланып ял иткән. Аның гаиләсе юк, туганнарыннан бары әнисе генә. Вел беспорядочный образ жизни и раньше, и до этого 2 года назад. Потом просто
Вздулся живот, и меня просто положили в больницу. Сергей Маленков йөрү түгел, хәтта басып та тора алмаган медицина хезмәткәрләре организмнан сыйыклыкны 2 тапкыр 5 литр суырткан. Әлбәттә, башка эчке органнарда зыян күргән. Бауыр циррозы башланган пациентлар табибларның гомерлек күзәтүендә булырга тиеш. Последствия могут быть, естественно, необратимыми. Самое страшное – это летальный исход. Имея данное заболевание, естественно, пациент должен наблюдаться постоянно у участкового терапевта, обязательно должен проходить стационарное лечение, смотреть все свои анализы, состояние печени. Табиблар Сергей Маленковны аякка бастыра, ә бит 5-нче шәһәр хастаханәсендә алкоголь кулланган пациентлар аз түгел. Алар даими рәвештә медицина учреждениесенә килә. Табиблар аларның сәламәтлекләре өчен генә түгел, ә гомерләре өчен дә көрәшә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Һәр ишек алдында тере чыршы. Уенчык балалар бакчасында шундый исемле акция узды. Балалар һәм аларның әти-әниләре 40-тан артык зәңгәр чыршы утырттылар. Аларга безнең төшерү төркеме дә булышты. Каждому есть лопатка, грабли, елочка. Уенчык балалар бакчасында тәрбияләнүчеләрнең иртәсе менә шулай башланды. Балалар әти-әниләре белән чыршылар утырттылар. Балалар бакчасы мөдире мондый чаралар балаларда җаваплылык тәрбияләргә ярдәм итә дип саный. Әлегә акция инде күркәм традициягә әверелгән. Садику исполнилось 7 лет, и в первый же год мы посадили 89 елок. Многие из них прижились, что не прижилось, мы еще раз сажали. И в этом году решили уже за территорией детского сада посадить, чтобы все жители этого микрорайона тоже радовались. Кышын чаңгы җәй көне урманда йөрү Сергей Умнов кечкенә Артемга табигатькә мәхәббәт тәрбияли. Ул балалар үзләре турында гына түгел, ә әйләнә-тирә мөхит турында да кайгыртырга өйрәнәләр дип саный. Ежегодно мы высаживаем елочки, приобщаем, так сказать, детей к экологическим таким моментом, чтобы они заботились о своей природе, любили свою природу, чтобы можно было ей насладиться не только в лесу где-то, да, там на природе, но и во дворе своего дома. 30-га якын гаилә һәр ишек алдында тере чыршы акциясында катнашты. Уенчык балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр 40-тан артык зәңгәр чыршы утырттылар. Лилия Гатина, Христина Балабанова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, алдагы ялларыгызны файдалы уздырыгыз, сау булыгыз. Карта забота платежной системы МИР от Акбарсбанка для пенсионных и социальных выплат. Переведите пенсию на карту забота, добавим 3000 рублей к первому зачислению. Оформите на akbars.ru. Bu Min isimli өр-яңа konsert programmasi bilan estradaning uchirchisi Ilnat Farxulin Shollada 23 oktyabr Sara Sadiqova ismidagi konsertlar zali. Biletlar bileton.ru saytida. Автобаза 48 набирает водителей категории С. Звоните 8 999 16 99 234. Yorsholli Sara Sadiqova ismidagi konsertlar zalında Salavat konsertlari 1, 2, 3 noyabr kunlarında 34 sezon tomosasi boshlana 19 soatda. Требуются водители-экспедиторы категории С, водители на ДАФы категории Е, грузчики. Телефон 8 919 626 30 70.